Элек-электән Кукмарада төрле милләт вәкилләре дус, тату гомер итәләр. Район барлык өлкәләрдә дә югары күрсәткечләргә ирешә. Бу әлбәттә биредә яшәүче халыкның тырышлыгын чагылдыра. Кукмара районында 16 фольклор ансамбле эш алып бара. Алар мәдәният үсешенә, гореф-гадәтләрне саклап калуга зур йогынты ясый дисәк, дөрес булыр. Әлеге видеоязмада күп милләтле Кукмара районының Керәшен халкының Кәрендәшләр ансамбле белән якыннанрак танышырбыз. 1994 елда аны Лидия Павлова оештыра. 1997 елдан ансамбль җитәкчесе булып Светлана Тимофеева килә. Инде 27 ел дәвамында алар Керәшен халкының гореф-гадәтләрен тәкъдим итәләр. Biz инде менә шушы ансамблебез белән дус мөнәсәбәттә бик тә күңелле, бердәм булып, бергә инде хәзер. Мин үзем 24 ел эшлим шушы ансамбльдә, даими рәвештә инде 10-12 кеше төрлечә була инде, 13-14 булган чаклары булды. Халкыбыз бик тә теләп катнаша. Безнең инде өлкән буын менә күреп торганыгызча биючебез инде Валерий дәдәебез бар, Валерий Габыебыз дип әйтик инде. Ул бик оста биючебез. Халыкның үзенчәлеген, йолаларын чагылдырган уеннар, җырлар, булар барысы да бәйрәмнәрнең яме булып тора. Түгәрәк уены безнең инде бик тә күңелле, ул инде һәр даим безнең инде бәйрәм саен куллана торган инде борылдырыш уены, шулай ук инде безнең капкалы уены диек инде. Аннан соң кыңгырау уены. Төсле матур киемнәр Керәшен халкының бизәкләре белән чигелгән. Элеккеге милли киемнәрнең үзенчәлеген саклап, бүгенге көнгә туры килә торган заманча костюмнар булдырганнар. Бизәкләребез безнең инде менә күреп торганыгызча, күлмәкне инде безнең бигрәк тә кызыл төс бирә. Без кызыл төскә өстенлек ясыйбыз. Керәшен халкының инде аның кызыл төсе, шулай бит. Күлмәкләребез бик матур. 4 комплект күлмәкләрне дә инде без һәр бәйрәм саен аралаштырып, чиратлаштырып кулланырга тырышабыз. Элек-электән безнең инде әбиләрнең тәңкәләре булган бит монда, элеккечә тәңкәләр булган, безнең шәгенә түгел, хәбитне заманлаштырган. Элеккечәгә карап без инде шулай тектерергә тырыштык инде. Кәрендәшләр ансамбле район, хәтта республика күләмендә үткәрелә торган чараларда катнашып, зур нәтиҗәләр күрсәтәләр. Күп санлы мактау хатлары, грамоталар моңа дәлил. Безнең инде үзебезнең җирлек башлыкларыбыз да бик булыша. Безнең инде шулай ук администрациядә бик булыша. Бик зур рәхмәт аларга, шулай безне матур итеп каршы алып, кул чабып безне хөрмәт иткәннәре өчен. Biz инде алга таба тагы да репертуарыбызны яңартырга тырышабыз. Шушы үзебезнең дуслыкны, татулыкны онытмыйча, бердәм булып, бергә матур гына яшәргә насип булсын иде инде. Ансамблебез таралмасын дип теләсем килә. Керәшен халык кына түгел бит инде монда рус та, татар да, удмурт та, бөтенесе бер халык инде ул. Шулай булгач инде бердәм булып, бергә булып, исәнлектә шушы матур дөньяларда тыныч кына яшәргә насип булсын дип әйтеп каласым килә. Кәрендәшләр ансамбленә уңышлар, алга таба да иҗат чишмәләре саекмасын дигән теләктә калабыз.